Сәләм, эфирда яшьлек тавышы һәм тугры алып баручыгыз Зөлфия Гыйльмәдинова. Яңа елга санаулы көннәр калып бара. Димәк, нәтиҗәләр ясап, теләкләрне юлларга вакыт. Җырчыларыбыз үзләренә нинди теләкләр телиләр икән? Әйдәгез, ачыклыйк. Бүген без Илфир белән Чулпан дуэтын хит парадыбыздан озатабыз. Яңа ел сезгә бары куанычлы хәбәрләр һәм яңа җырлар алып килсен. Şeşikleri de başıya Şul nazlardan Güngel üse Jidi köke baş diye İki yere koşuldık da Barlı bulduk bizlerge Mehabetini söndürmezke Vəldələşdik ömürge Mehabetke gerek tügün Altınların kümüşün Sen bit benim Xudayımdan Sırap algan ürüşüm Яңа елны яңа биттән башлаган сыман, без дә хит парадыбызны яңа клиптан башлыйбыз. Экраннарда однабызның премьерасы. Barlılar ötüp gideler Yüreğimne deligeler Barlı tırmışlar güngelle Yaşavları bergeler Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Darmış kadrin beri işin Koyunda sen nasip yarım Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Darmış kadrin beri işin Koyunda sen nasip yarım Benim yüreğim aşkına Tabar göz yarımını Elle ulğına bilmeyme Bu dünyanın varımını Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Darmış kadrin beri işin Koyna sen nasip yarım Gökten indi sine ezlim İlk tabağına alımım Sinyaligen mehabetle Elle hamanda saklayım Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Darmış kadrin beri işin Koyda sen nasip yarım Aylarda sen söygen yarım Yalnız öte yıllarım Darmış kadrin beri işin Koyda sen nasip yarım Darmış kadrin beri işin Koyda sen nasip yarım Koyda sen nasip yarım Илзидә яңа елда үзенә яңа иҗади үсешләр тели. Безне яратып караучы тамашачыларга күңелле яллар. 2021 елны якын, яраткан кешеләрегез белән бергә каршылагыз. Илзидә Госман бүген шулай ук бер баскычка күтәрелә һәм очрашабыз тик хыялда дип исемләнгән җыр башкара.
Тамшы тамшы яшьләр тама без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз дулкыннарда без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз дулкыннарда. Шул дулкындай дулкынланып йөрәк көтә, йөрәк тибә. Калсак та без ике ярда моңлы җырлар җанны үтә. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз тик кыямда. Диңгез яры дулкын-дулкын каршы чыксаң адашырсың. Сөюебез чиксез дарья насыйп булса калышырбыз. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз тик кыялда. Без бәхетле җырдагына моң дарьясы арабызда калганбыз бит ике ярда очрашабыз тик кыялда. Бу атнада Илнат Фархуллин янәдән лидерлар исемлегендә. Яңа елда ул барлык тамашачыларга һәм үзенә исәнлек тили. Сау-сәламәт булсак, калганнарын булдырабыз ди ул. Һәм әлбәттә куйган максатларына ирешергә. Яңа елда Илнат безгә яңа җыр да тәкъдим итәм дип сүз бирде. Күңел ташый жанны ашай, рәсемеңне ясый башлыйм. Ара-ярак вакыт үтми, әрсез йөрәк никтер түзми. Ак сириннәрне күрдем, сирин мәхәббәткә төрдем. Сирин чәчкәләре аша, сиңа тәкъияләр үрдем. Ак сириннәрне күрдем, сирин мәхәббәткә
izge oylar Бақшадағы ақ сиренлер Біздің турында сөйлейлер Ақ сиренлерді көрдім Сирі махаббатқа түрдім Сирен шешкелері аша Сиңа тақиялар үрдім Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Ақ сиренлер, сиренлер Ай сиренлер, сиренлер Балаға қонған сандуғашлар Біздің жырларны келейлер Ақ сиренлерді көрдім Сені махаббатқа түрдім Сирен шешкелері аша Сиңа тақиялар үрдім Ақ сиренлерді көрдім Сені махаббатқа түрдім Сирен шешкелері аша Сиңа тақиялар үрдім Сирен шешкелері аша Сиңа тақиялар үрдім Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Лара-ла-лай, лара-ла-лай-лай Виктория Бакарди бүген хит-парадта тагын бер баскычка күтәрелә. Теләкләргә килгәндә ул үзенә яңа җырлар һәм клиплар тели. Монысы булды бер. Икенче теләге ул сәяхәт. Кечкенәдән ул сәяхәтче булырга хыялланган. 2021 елда дөнья хәлләре җайланса, ул бу хыялын да чынга ашырырга уйлый. Лаеклы хыял, лаеклы позиция. Карыйбыз һәм тавышлар бирәбез. Қайда, жаным сен қайда? Күннәр өтә һәм айлар қайда?
Быелгы яңа ел яңа яуган йомшак карлары белән ел әйләнәсендә шатлыклы мизгелләр генә алып килүен тели Руслан Фейзиков. 2021 ел ниндидер яңалык алып килер төсле. Шуңа мин яңа елның тизрәк килүен көтәм ди ул. Озак көтәсе калмады, мин дә киләсе ел барлык ышанычларыңны аклар дип ышанам. Уңышлар сиңа. Узганнар теш кебек тоелса да, уйлар кайта кайчап үткәнегә. Сокланам мин синең сабырлыкка. Рәхмәт әнкәй, рәхмәт түзгәнегә. Балаларым дип яшәгәнсең, безнең өчен әнкәй тырыша. Кичерә күр зинһар гафу итсин, рәнҗетелгән булса ялгыша. Балкып торган ике мигез калаган, ут эчендә янган йөрәктә. Пара канатны иртә кайрып алып, ачы язмыш үткән үзәккә. Балаларым дип яшәгәнсең, безнең өчен әнкәй тырыша. Кичерә күр зинһар гафу итсин, рәнҗетелгән булса ялгыша. Кайдан гына кешеләр таптың әнкәй, ялгыз башың авыр тормышта. Мине дә сынасам кемгә калыр дидең, ике балам, ике багаламам. Балаларым дип яшәгәнсең, безнең өчен әнкәй тырыша. Кичерә күр зинһар гафу итсин, рәнҗетелгән булса ялгыша. Балаларым дип яшәгәнсең, безнең өчен әнкәй тырыша. Кичерә күр зинһар гафу итсин, рәнҗетелгән булса ялгыша. Кичерә күр зинһар гафу итсин, рәнҗетелгән булса ялгыша. Яраткан җырчың өчен тавыш бирергә өлгермәдеңме? Борчылма, безнең сайт синең өчен тәүлек буе эшли. Телефоныңны ал, QR-кодка камераңны куй һәм үзеңнең тавышыңны калдыр. Җырчыларыбызның язмышлары сезнең кулда.
şu sözne bugün de yüreğim yarsına yanına aşkına tutta sabırlançı dimşakına muhabbet hakkına rizamın varsına seni yanıp suyum hakkına Бәхеткә юл урау, мөхәббәт зур сынау, җиңәр без икәүләп без аны. Хыялны чын итеп, сынауларны үтеп, тик икәү көтәрбез дөньяны. Йөрәгем ярсына, яныңа ашкына, тутта сабырланчы димшакына. Muhabbet hakkına, rizamın varsına, seni yanıp suyum hakkına. Sen ming'a bik kирәк, бул миңа гелтерәк. Алга дип икәүләп атлыйбыз. Җил яңгыр тидерми, хисләрне үзгәртми. Мәхәббәт сөюне саклыйк без. Йөрәгем ярсына, яныңа ашкына, тукта сабырланчы димшакына. Muhabbet hakkına, rizamın varsına, seni yanıp suyum hakkına. Yüreğim yarsına, yanına aşkına, tutta sabırlançı dimşakına. Muhabbet hakkına, rizamın varsına, seni yanıp suyum hakkına. Эльвира Уразбахтина үзенә нәрсә тели дип уйласагыз, беренчедән яраткан якын кешеләре белән бер-берсен аңлап, ишетеп, хөрмәт итеп яшәргә, ә икенче теләге ул куйган максатларга ирешергә. Эльвирадан менә шундый җылы теләкләр. Ой bir үзеңә, ни кадәр йолдыз бар әнә, беркем ялгыз түгел бу җиһанда. Көткәнгә бәхет килә, җырмы булып керә күңелеңә, җанда матурлык булганда. Ялгыз ай, шаярмам болай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ай, моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Җем-җем итеп биешә, әйтерсең лә күзләр кысып, атылалар йолдызлар. Мәхәббәт сөю юрап, һәм күкләрдән парлы бәхет сорап, йолдыз
башлап. Ялгыз ой, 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 шаярман балай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ой, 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 моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Ялгыз ой. Ялгыз ой, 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 шаярман балай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ой, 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 моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Ялгыз ой, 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 шаярман балай, күпме йолдыз яна тирәндә. Ялгыз ой, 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 моңланма шулай, мәхәббәтнең хисе тирәндә. Ялгыз ой. Айнур Галлямов зур адымнар белән куйган максатына таба бара. Үзенә ул киләсе елда эш темпын югалтмаска тели һәм яңа елда яңа проектларда катнашырга хыяллана. Сер итеп кенә әйтәм, тиздән Айнурны тәмле көрәш тапшыруында да күрергә мөмкин булачак. Матурлыгына сыкланып эздем балам тәлгәшен. Татыгач әше тәменәрен тәгәрәде күз яшен. Элгермәгән баланнарны ярамый шул зәргә. Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Элгермәгән баланарны ярамый шул зәргә. Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Баланың кызыл төсләре күзнең ялын авырлык. Сөю сагышка әйләнсә кирәк җанга сабырлык. Элгермәгән баланарны ярамый шул зәргә. Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Элгермәгән баланарны ярамый шул зәргә. Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Салкын кырау төшсәгенә балана шу баланнар. Баланачыларын тады ярсыз барсыз калганнар. Элгермәгән баланнарны ярамый шул зәргә. Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Элгермәгән баланнарны ярамый шул зәргә. Ялгыз булган тормышларга бигрәк авыр түзәргә. Сезнең яраткан телеканалыгызның да социаль челтәрләре бар.
Instagram, YouTube, VKontakte тапшыруларыбызны карамыйча калсагыз, нәкъ шушы платформаларга кирип, үзегезгә уңайлы вакытта карый аласыз. Тугыз позиция артта. Димәк, тапшыруыбызны искә алыр вакыт. Аннан инде җиңүчебезне дә билгеләрбез. Айларда сен сөйгән ярым, ялгыз үтә елларым. Тормыш кадрын бәрер өчен, кайда син насыйп ярым. Sirinlerine kürdüm, sirime xəbət gətirdim. Sirin şeşkələri aşa, sinə təqiyyələr ürdüm. Yarım sine, sinem adı gözlerine. Yarım
Zinhar gafu etsin Rəmjetilgən bolsa yalğaşa Yüreğim yarsına, yanına aşkına Tukta sabırlançı dimşakına Mühabbet hakkına, rizamın barsına Seni yanıp suyuğum hakkına Yalnız ay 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 şayarman balay Küpme yıldız yana dirende Yalnız ay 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 mıhlanmaş balay Mehabbetin hisi dirende Elgirmegen bağanlarını yaramışlı zerge Yalgız bulgan turmuşlarga bigrek ağır düzerge Demir sular oğa Kaşlar soyrey Şu şakalarda bigrek Şu şakalarda bigrek Yamansın Vildan Egizyanov үшін 2020 yıl бик та уңышлы булган. Ә иң зур казанышы ул яңа җыр яздырып, яшьлек тавышы хит парадына эләгү. Vildan, мин сиңа яңа елның тагын да уңышлы булуын телим. Тырыш, тырышкан табар. Уңышлар сиңа. Tatlı tışım tünüm künüm Yangınım qarım parım Mehabetli bar dünyamın Böyle getirmin barım Çünkü min seni yaratam Nişik var şulaygına Qaşap qaşap nazılanıvan Onları bulayığına Çünkü min seni yaratam Nişik var şulaygına Qaşap qaşap nazılanıvan Onları bulayığına Сен менем яқты келешек Шақырып тұрған алыға Әйдә жанымсың қалмай Атлайықшы қиялыға Çünkü мен сені яратам Нешік бар шылайығына Қайша қашап назылануын Алланы бұлайығына Çünkü мен seni yaratam Nişik var şulayığına Qaşap
Җиңүчебезне тәбриклибез һәм тапшыруыбызны йомгаклыйбыз. Сез яшьлек тавышы хит парадын карадыгыз. Минем исемем Зөлфия Гыйльмәдинова. Тагын бер атнадан мин сезне шушы ук вакытта ТМТV телеканалында көтеп калам. Пока-пока.